Xayrlı kеш малайлар һәм кызлар һәм аларның әти-әниләре. Без бүген Тики-Вики балалар үзәгендә һәм инде монда балалар белән кичкенә генә әңгәмә корып алырбыз. Шулай итеп, без башлыйбыз. Яу. Сезнең белән Амина Сабирова һәм мин Байбулат дип беләсегез килсә. Менә без бит инде бүген балалы Солянка премиясендә шулай бит. Менә син ничек уйлыйсың, менә балалар дигәннән балалар каян барлыкка киләләр? Ну, бу дөрестән дә бик авыр сорау, әйдә, сөйләшеп карыйк шушы турыда. Әйдәгез. Ну, мин үзем думаю, ул Үзе барлыкка килә. Ал балалар Үзләре барлыкка киләләр. Менә байтыр менә. Хоп, бала. Шулай бит? Ришат Фазлый Әхмәтовның бар хатыны, тормыш иптәше. Менә аны кем дип йөртәләр? Тәтә. Линка. Тәтиш. Тәтиш. Hey, Тәтиш. Аның исеме Эльмира? Аны шулай матур дип йөртәләр. Кем дип йөртәләр аны? Мира режиссер. Эльмира режиссер. Шулай бит? Эльмира режиссер, чөнки ул Ришат Фазлый Әхмәтовның тормышының режиссеры, шулай бит? Эльмира яхшы режиссер. Ул бик яхшы. Бик яхшы, конечно. Сез безне шулай сөйләшеп утыра дип уйлыйсыздыр инде, диме? Милена. Хәерле көн. Хәерле көн. Хәерле көн. Хәерле көн. Хәерле көн. Хәерле көн. Хәерле көн сиңа, хәерле көн. Менә безнең Казанның үзәгендә бөкеләр бар бит инде. Менә шушы бөкеләр теге Назарбаев урамындагы күперне япканга күрә барлыкка килгәндер ул, име? Бар. Менә ничек уйлыйсың, менә шушы бөкеләрне теге бетерер өчен, әзәйтер өчен, киметер өчен нишләргә кирәк? 2 ел кирәк. Беренче 2 ел кирәк. Беренчесе Островскийга. Беренчесе Островскийга, икенчесе Мамадышский тракт. Мамадышский тракт, Менә шушы Островскийга юлны и Мамадышский трактка юлны гәрдә булдырсалар, бөкеләр бетә Казанда. Бар бит шундый җырчылар Марат Яруллин һәм Эльмира Нагыймова. Беләсеңме аларны? Менә алар арасында нәрсә бар, ничек уйлыйсың? Что между ними? У них одно хобби, они поют оба. И вот любовь. Вот так вот. Эльмира Нагыймова белән Марат Яруллин арасында мәхәббәт. Мәхәббәт дип уйлыйсың. Ә нишләп? Икеләп йөриләр. Аргы икәү йөриләр. Шулай син күргән бармы аларны? Игель икәү йөриләр. Давай. Мин дә шулай уйлыйм, конечно. Фирдус Факимов. Фирдус Факимов. Бу кем бу? Ул яулык бәйләгән, шулай бит? Яулык бәйләгәч димәк ул кем? Әби. Әби. Гөлназ әби. Гүзәл. Гүзәлем. Гүзәлем. Яулык кигән бит инде гүзәлем. Шулай бит? Влекут ли мечты небывалые. Мин белмим. Бу шарманка. Беләсеңме шарманканы? Кем бу? Ул шарманка. Бу шарманка? Юк. Бурас. Урыс. Алай әйтмәң инде, бу рус эстрадасы артисты дип әйтик инде. Фамилиясын белмисеңме? Лга башлана. Лев. Лев. Григорий Лев. Шулай бит? Григорий Лев бу. Бу Леонид. Леонид? Григорий? Леонид Григорьев. Григорьев. Леонид Григорьев, конечно. Ри. Ага, продолжай. Давай. Заринат. Заринат ма? Зарината болеем все.
Я не помню, как она поется. Что там резать колбасу. Резать колбасу, резать колбасу. Шулма? Прикинь, мен аныйман нишаптыр малы половин деп есте қалған ол менің. Оказывается, резать колбасу екен бит ол. Мало половин, мало половин. Мало половин, мало половин. Яртылар, әс, яртылар. Мен сізге яратам. Сәйшесің? Давай, сен іш, мен қарап тұрайым. Сен іш, мен өзімнің мына буш стаканыма қарап тұрайым. Тәміні ме? Эш. Рахмет, Милена. Болды, біз шай ішеміз.